Телерадио компаниясы ТРТ видео фильмі һәм диалог мюзик студиясы Изге ай төркемнең ачуланып карамаган аудио һәм видео альбомнарын тәкъдим итә. Игътибар, Изге ай төркеме беренче тапкыр видеода. Татарстан дәүләт телерадио компаниясы ТРТ видео фильмі һәм диалог мюзик студиясы Бәширә Насированың «Ай булмаса йолдыз бар» дип исемләнгән яңа аудио һәм видео альбомын тәкъдим итәләр. Иң яхшы җырлар һәм яраткан җырчыгызның тормышы турында тулы хикәят видеода. Салават Фәтхетдинов, Хания Фәрхи Биктахирова, Нәфкат Нигъматуллин, Рафаил Латыйпов, Бәширә Насирова, Зәйнәп Фәрхетдинова һәм татар эстрадасының башка йолдызлары иң шәп җырлар яраткан җырчыларыбыздан дип аталган яңа аудио һәм видео җыентыкларда. Күңел өчен җырмы, сезнең өчен җырлыйм. Яңа җырлар килә табасым. Җырым белән бергә, сезнең күңелләргә килә минем күреп каласым. Яңа җырлар кебек таңнар ата. Яңа җырлар кебек ага су. Үр яңа җыр кебек бөтен дөнья. Югалыр җыр сыман, яман су. Табылмаган җырлар табылырмы? Табылганы җирдә каласы, җиргә кыйынып, моңга сусап йөри. Дөньяларның күпме баласы. Ике гомер безгә насип булмас. Без яшибез җирдә бер туып, шушы җирдә бик каласы килә. Сагынып җырлый торган җыр булып. Сәхнәбез түрендә үзенең сагынып җырлый торган җырлары белән Рафаил Латыйпов. Yüzünün akları dağın alay birden tursam iki yüzüm sizin yakları dağın ay birden tursam iki yüzüm sizin yaklardağın ay. Yırakkan kaykan atımay salkın su düşürtme yüzleyin up dibeytüleri ağır isime düşürmegiz up dibeytüleri ağır isime düşürmegiz.
Yıkladım sabay şaklarda bunay. Мен инде үзем табигаты белән бик матур булган Татарстанның бер менә пичмагында бу районның Адар Тылымбай авылында туганмын. Тылымбай авылы инде ул үзенең менә районда үзенең үзешчән сәнгатькә булган осталары һәм спортчылары белән тирә-янга танылган авыл. Һәм табигаты да бик матур инде. Тирә-янда менә күл, Зия елгасы, урманнар. Менә шуңа күрә дә безнең авылдагы менә шушы матурлык илһамга да этәргеч биргәндер дип уйлыйм. Безнең авылны белмәгән кешеләр менә тагын Гомәр Тылымбай дигән бик язучы, галим, профессор бар инде безнең авылдан чыккан. Һәм ул авылның инде тарихына нитеп инде үзенә псевдоним алган Гомәр Тылымбайский. Мин язмышыма рәхмәтлемен. Чөнки ул мине үзенең гүзәл табигаты булган, ярларыннан ташыган Зия елгасы, тугайларында сайраган тургайлары, кырларында җырлаган башаклары, урманнарында гөрләгән шаулы каеннары белән каршылады. Һәм җырлы, моңлы итте. Үземнең бөтен барлыгымны, күңел хисемне әнә шушы җырларыма салырга тырышам. Чөнки бу җырларымда минем язмыш. Бу җырларда безнең язмыш. Бу җырларда безнең милләтебезнең язмышы. Бу җырларда безнең туганнарыбызның чагылышыды. Çarpıştı yüzümde diren su, yazmışımın izi. Yıllar ütse de min unutmamam. Yaşlığıma girip haykırmış şekilde seni görgen sayım. Yıllar ütse de min unutmamam. Yaşlığıma girip haykırmış şekilde seni görgen sayım. Güdeler gümürler, sarışlı günler, yaşlıkka şakıra, bu devgisi yüller. Yıllar ütse de min unutmamam. Yaşlığıma girip haykırmış şekilde seni görgen sayım. Yıllar ütse de min unutmamam. Yaşlığıma girip haykırmış şekilde seni görgen sayım. Safidesi yüller, şırıydı verdeler. Eytirsin hamanda, yaşlıkka koy diller. Yıllar ütse de min unutmamam. Yaşlığıma girip haykırmış şekilde seni görgen sayım. Yıllar ütse de min unutmamam. Yaşlığıma girip haykırmış şekilde seni görgen sayım.
üzeklerim Tamşılatın saf günelim Eskidip dileklerim Yüzü çileklerim Üzüne üzeklerim Tamşılatın saf günelim Eskidip dileklerim Çeşme buya balığına, irinlerin balığına İki birge su taşlar canlarıma yaldığına Yente çileklerin, üstüne üzeklerim Tamşılatın saf günelim, eskidip dileklerim Yente çileklerin, üstüne üzeklerim Tamşılatın saf günelim Eskidip dileklerim Tamşılatın saf günelim Eskidip dileklerim Eskidip dileklerim Yente çileklerim Менә инде балачак хыяллар инде ул бик күп. Менә мин бәләкәй чагымда инде бик каты теге рәсемнәр ясарга яратайм. Ләкин ничектер менә утырып язарга кирәк дип теге художник, рәссам һөнәре миңа ошамады. Һәм инде мин летчик басым килде, очучы. Без инде бер иптәш егетем белән военкоматкада бардык, хәрби комиссариатка. Анда әйттеләр инде әле 10нчы классны бетерегез, уйшарәнегез, бераз буйларыгыз үссен диделәр. Инде 10нчы классны бетергән төшкә спортчы басып булып китте. Киләс килде. Һәм инде спортчы булганнан соң инде менә озак еллар чабып бергәннән соң шаңгыда инде бик күп ярышларда катнашып бергәннән соң менә журналист буласы килде. Һәм инде мин журналист булып куйдым. Журналист булгач инде менә теге күңелдә калган тагын җырчы да буласы килеп китте, җырлыйсы да килеп китте. Менә шулай итеп инде кешенең тормышында менә ничек әйтергә кирәк, хыяллары алың тормыш этабына карап кабатлана бара икән. Мен әйтергә инде үкенечкә калмасын. Хөрмәтле дуслар, һәрберегез үзегезнең талантыгызны нинди генә теләгегез булса да тормышка ашырга тырышырга кирәк. Бу инде үзегезгә зыян китермәс дип уйлыйм.
başındağı şimmez o şişegim bilginde. Gitme bulur idim yüzlerime parasam bir kelep nazlar idim minik bula kalsam bu yüzden üzülem sen gitmeyem birginem başımdağı şimmez o şişegim bilginem. Şuradındakine gitmegende yalkınıma uğrap yandırdı. Bir mizgilleksi yüzüysün bilen sağlıklarına sağlık kaldırdı. Bir mizgilleksi yüzüysün bilen sağlıklarına sağlık kaldırdı. Yüzün gittin ey yalkınım kaldı dürlü dürlü yana yürekten sular sivip basar idi muhtar dik sülmüş ol hükmesip senden sular sivip basar idi muhtar dik sülmüş ol hükmesip senden. Dilde bağrım sündür yalkınını eğlenmesin yürek ümürge saf gizleri dava bulsun mina ürkülmezle bulsun üzüngde saf gizleri dava bulsun mina ürkülmezle bulsun üzüngde. Sıradındakine gitmegende yalkınıma uğrap yandırdı. Bir mizgilleksi yüzüysün bilen sağışlarına salıp kaldırdı.
Менә тормыш иптәшем Динә белән дә танышуга инде менә җыр сәнгате сәбәпче булды дисәм дә ялгыш булмас. Динә ул вакытта әле менә медучилищеда студент чаклар иде. Мин инде ул вакытта мәктәптә физкультура укытайм. Безнең авылдашлар килеп инде Рафаэль менә без инде агит бригадага әзерләнеп, шунда килеп безгә борчылмасыңмы дигәч, мин инде алар группасына бардым. Һәм инде аларга төрле җырлар әйткән вакытта "Уйнагыз гармуннар" дигән җырны җырлаган идем, җырлап күрсәткән идем. Һәм шуннан соң менә ул җыр менә инде минем тормыш иптәшемне үзенең әйтүе буенча үзенә җәлеп иткән. Һәм шуннан соң менә без танышып киттек. Менә шуңа күрә дә безнең танышуыбызга җыр сәбәпче. Фәрит, әйдәле. Ая, Бер генә мизелгә булса да үзебезнең гүзәл яшьлегебезгә кайтыйк. яшьлекләр сагындыргадыр инде ул дин. Беренче мәхәббәт, беренче озату, беренче кыенсынып кына кулларын тоту. Әнә шул гүзәл яшьлек, гүзәл беренче тапкыр очрашу үзәкләрне өзеп сагындыра икән. Әйе, Фәрит, әкрен генә гомер күзләре якынлаша. Юк, гомер күзе якынлашса да, күңелләрдә сөю барында, йөрәкләрдә язлар моңа. Әйдәле, шуны җыр белән дә әйтеп бир әле Дина. Ринат Гайнетдинов музыкасы, Кәүсәрия Шафиқова сүзләре, көзге җил. Динә Латыйпова. Җиле
Менә инде концертлардан соң күп кенә тамашачылар менә инде сез сәхнәдә бигрәк тә инде пар килгән гаилә тормышта да шулаймы дип тә сорау бирәләр инде. Дөресен әйткәндә, ул инде тормыштагы бер сәхнәдә шул инде. Анда бары тик менә матур киемнәр, матур җырлар, инде тормышта ясалмалык була алмас дип әйтәм. Чөнки тормышның төп тоткасы мәхәббәт. Мәхәббәт инде ул һәрбер этапта үзенчә бер төрле дип әйтәм. Менә яшь чагында мәхәббәт инде башкачарак, инде тормышта башлагач менә балалар тугачанда инде мәхәббәт үзгәрәк әйләнә. Һәм менә тормышта тормышның һәр этабында ул мәхәббәт үзгәреп кенә бара. Менә шуның өчен тормышта булганда тормыш иптәшең белән һәрбер авырлыкны җиңеп, бергә бер кулга кул тотынып яшәгәндә һәм бер-береңне аңлап яшәгәндә генә менә шундай матур гаилә кырып буладыр дип уйлыйм. Мин инде үземнең тормыш иптәшемнән бик канәгать. Без инде шулай аңлашып яшибез, һәрбер авырлыкны бергә тотынып, менә шулай җиңеп барабыз. Менә шуңа күрә дә инде безгә уңышлар юлдаш була дип уйлыйм. Кызларыбызга 13 яшь, 7 класста укыйлар. Укулары буенча Аллага шөкер, әйбәт укып баралар. Киләчәктә мин аларны үзем телим. Үзебезнең телне дәвам итүчеләр булсыннар иде, телчеләр булсыннар иде дип. Бу минем хыялым, чөнки мин үзебезнең телне, туган телне бик яраттым. Һәм балаларда да үзебезнең дәвамны күрәсем килә.
мегене көрүп калган шакта тынычлана йөрәк сулышым билмим инде йөрәк ничек түзәр күрми торсам нурлы йөзеңне карыйм әле күзем талганчы йөрәгемдә сагыш булганчы билмим инде йөрәк ничек түзәр күрми торсам нурлы йөзеңне карыйм әле күзем талганчы йөрәгемдә сагыш булганчы Әллә гашык булдым мин сиңа Эзләп сине сагынырмын Сүнмәс яра салдың йөрәгемә Белмим инде йөрәк ничек түзәр Күрми торсам нурлы йөзеңне Карыйм әле күзем талганчы Йөрәгемдә сагыш булганчы Белмим инде йөрәк ничек түзәр Күрми торсам нурлы йөзеңне Карыйм әле күзем талганчы Йөрәгемдә сагыш булганчы Bilmim inде йөрәк ничек түзәр Күрми торсам нурлы йөзеңне Карыйм әле күзем талганчы Йөрәгемдә сагыш булганчы Белмим инде йөрәк ничек түзәр Күрми торсам нурлы йөзеңне Карыйм әле күзем талганчы Йөрәгемдә сагыш булганчы Мен инде менә 10 елдан күбрәк район газетасы, менә Байрак газетасында эшлим һәм җирле радио тапшыруларны алып барам. Менә бу журналистикада эшләү миңа менә кешеләр белән якыннан аралашырга бик тә ярдәм итте дисәм ялгыш булмас. Менә һәм ул минем җырчы буларак та ниме ярдәм иткәндер дип уйлыйм. Чөнки менә инде күп халык белән, күп һөнәр ияләре белән аралашкач, аларның инде психологиясен дә беләсең, аларның инде эчке дөньясын да беләсең. Күбрәк инде мин менә кешеләр турында язгаратам. Авыл хуҗалыгы бүлегендә дә эшлим инде. Авыл җирендә эшләгәч инде һәр теманы ачып биреп менә укучыга, газет укучыга, радио тыңлаучыга җиткерергә тырышам. Һөнәр алуга килгәндә, мин үзем беренче үзебезнең районда Буа медицина училищесын тәмамладым. Шуннан соң шул ук училищеда эшкә калдым. Еллар аша әкренләп район редакциясенә эшкә килдем. Биредә җирле тапшырулар радиосының редакторы булып эшләдем. Бу тапшыруларны алып бардым, әмма ләкин менә соңгы вакытта концерт, эстрада өлкәсенә кирип киткәч, миңа бу эшемнән китәргә туры килде. Чөнки бер үк вакытта 2-3 эшне алып барып булмый. Коллектив бар, алар өчен җавап бирәсе бар, концертлар оештырасы бар. Шуңа күрә мин киттем инде. Әмма ләкин үземнең бу һөнәремне, журналистика һөнәрен бик нык яратам. Киләчәктә яңадан да исәбем шунда кайту. Гомеремнең ахыр өлешен, соңгы өлешләрен Алла бирсә, шунда үткәрү. Медицина училищесын бетерсәм дә, мин кичкенә вакыттан ук әбиемнең әкият риваятларын тыңлап үскән идем. Шуңа күрәдер миңа журналистика, менә шулай иҗат итү бик тә якын, бик тә ләззәт бирә. Шуңа күрәдер дә инде бу һөнәргә күчтем. Бүгенге көндә Казан дәүләт университетының филология факультетында читтән торып укыйм. Инде укуда тәмамлану азагына килеп җитә. Закламый дипломнар яклыйсы барлар. Әмма ничек кенә булмасын, җырның һәр вакытта да нинди генә авырлыклар килгәндә дә юлдаш була, дусларга, җырга, туганнарга, әнигә таянып яшим.
sevgi şeşkelerin üzmegen bular idim. Seni gene sağlıp güçlay şeşkedey sular idim. Sınmışradım benim yüreğimde şirkindürüşün gidemi. Yaşlık dilde ötep gittiğinde hükümdürüşün gidemi. Sınmışradım benim yüreğimde şirkindürüşün gidemi. Yaşlık dilde ötep gittiğinde hükümdürüşün gidemi. Yazın devgi şeşkelerim güzellik eşizleme. Yanık gümürgen balğanışı yürek mezgeleme. Sınmışradım benim yüreğimde şirkindürüşün gidemi. Yaşlık dilde ötep gittiğinde hükümdürüşün gidemi. Sınmışradım benim yüreğimde şirkindürüşün gidemi. Yaşlık dilde ötep gittiğinde hükümdürüşün gidemi. Yazın devgi şeşkelerin girmegen bular idim. Seyirlerim yalgan bulsa sağışta yanmaz idim. Sınmışradım benim yüreğimde şirkindürüşün gidemi. Yaşlık dilde ötep gittiğinde hükümdürüşün gidemi. Sınmışradım benim yüreğimde şirkindürüşün gidemi. Yaşlık dilde ötep gittiğinde hükümdürüşün gidemi. Hükümdürüşün gidemi. Hükümdürüşün gidemi. Hükümdürüşün gidemi. Kışlar koytbaş tuğa kışı babaktan. Bütün dünya nurga şuma izlep yaratsan. Akıştanda güzelsin sen başlarını paratsan. Alma kübük bal izler birbirini yaratsan. Akıştanda güzelsin sen başlarını paratsan. Alma kübük bal izler birbirini yaratsan. Geç nazlı jilge şeşlerini daratsan. Yarsıp şaşıp dibe yürek izlip yaratsan. Aklıktan da güzelsin sen başlarını paratsan. Olma gibi bal izler birbirini yaratsan. Aklıktan da güzelsin sen başlarını paratsan. Olma gibi bal izler birbirini yaratsan.
bir sılığını baratsan, turmuş matur yaşav şadlık üzüp yaratsan, Pakistan'da güzelsin sen kaşlarını baratsan, olma gibi bal izler birbirini yaratsan, Pakistan'da güzelsin sen kaşlarını baratsan, olma gibi bal izler birbirini yaratsan, Pakistan'da güzelsin sen kaşlarını baratsan, olma gibi bal izler birbirini yaratsan, Pakistan'da güzelsin sen kaşlarını baratsan, olma gibi bal izler birbirini yaratsan, birbirini yaratsan. Mine biz indi köpçilik kasetlarımızna özümüzün muzikantlarımız, mine özümüzün tübeklerde yaşayıp icad etüşe kompozitorlar, şairler icad etken jırlar bilen indi tullandırdık. Dersin etkende alар mine halkka da ışılar, mine özümüzde sayda bolabız, lekin alagına da bulmay bitinde icad alga barga tiyiş. Hem mine biz sыңгыйларда indi Askar Usmanov bilen mine bir jır icad etken edik indi. Hem şol vaqtda mine Başkırtstanda yaşayıp icad etüşe kompozitorlar da hay özlerinin jırlарын biktilep bizge bereler. Mine Reis Hananov indi özüne kunakka etip mahsus miňa dip yazılgan jırlarında bile gitti. Niyaz Akman'ın şiirleri mine bik yaratan, özümüzün yakta yaşayıp gülüşünde mine Dine Kamaltino'da özünün şiirlerini biktilep bire. Dersin etkende hazır indi şiirlerin mine ayrışa tematikasını saylap alıp özüm muzikantlarga birge tırşam. Çünkü eleginde alay uylağanım jogy, qarağanım jogy tekstlarının мәгънәсine. Hazır indi мәгънәсine uylay barasan, şuna qarab indi mine jırlarda icad etebez. İcatqa kelgende, şundan da mine özüm şiirler yazam. Şiirler olar turmuşta bulgan eşki kişirişlerini anlatıp jetkir almaganda özünden özü şiiri yollar bulup eğlenedir deyinde. Hem mine şuşu şiirler ekrinlep turmuşka güçe, olar jırga eğlene. Minim de bugünkü günde 15 jırım var. Bu jırlarga türlü kompozitorlar ijad ettiler. Onun köpçüligin Rafael jırlay. Minim şiirlerimde köprek yaratуу, turmuşka muhabbet, balalarga muhabbet, enilerge muhabbet, tabiatga muhabbet şagıla. Tatlı bu kızlar, seni görmedikten kız almam, muhabbetim yine kız almam. Hey hey hey, bu güzel yazmış, birindeki bulmasın yanlış. Yarab beni yatlar kınaşsın, bizge nasip süymenge yaşasın. Bizge nasip süymenge yaşasın. Günlükten yaşa, ernürler kaldı işte. Bileşekler bağım neler var, bu seni gidiyorlar. Hey hey hey, bu güzel yazmış, birindeki bulmasın yanlış. Yarab beni yatlar kınaşsın, bizge nasip süymenge yaşasın. Hey hey hey, bu güzel yazmış, bulmasın yanlış. Yarar beni yatlar kınaşsın, bizge nasip süymenge yaşasın.
Ey жарғынам жарым, сүйген жырлар, бирсін yazılmış сізге мың ғұмыр. Жыр бар, демек жан бар, har мұңлы жыр, юлшылардан қалған бір көмір. Йылтыр-йылтыр, янған бір ғұмыр. Йылтырғына йылтыр янған ғұмырларын истәлік етіп, өзінің жырлары білән сіздің қошығызда Рафаил Латипов. Туған яққа табан, қышлар ұшқан шақтан егедір. Күңіллерім тұлса, қанатларым қылса, ұшып қайтыр едім егедір. Туған яққа қар яз қышлар қойса, қарап қаламалар ұшқан шақта, жүрегімде мүмкін сағын шақта, ұшар едім менде туған яққа. Сенде туған яғым, назлы бала шағым, сенде өтті үсмір yıllarım. Әлі шуңа күре, қышлар білән бірге, ұшып қайта менің ойларым. Туған яққа қар яз қышлар қойса, қарап қаламалар ұшқан шақта, күңелімде мүмкін сағы шарықта, ұшар едім менде туған яққа. Тәуге сүйген ярым, істен шықметік бір минутта. Туған ауыл мені алқу етмәсінді, әңгер аңайуны ұнытсам. Туған яққа қар яз қышлар қойса, қарап қаламалар ұшқан шақта, күңелімде мүмкін сағы шартта, ұшар едім менде туған яққа. Күңелімде мүмкін сағы шарта, ұшар едім менде туған яққа. Менә инде тормышта бит инде әле җыр белән генә булмый, спорт белән генә булмый, тормыш бар. Менә шул вакытта менә туганнар, дуслар кирәк. Менә мин инде хәзер минем әти, минем мәрхүмнәр
Хәзер мин инде ике апам белән калдым. Мин инде гаиләдә төпчек бала, шуңа күрә инде алар мине кичкенәдән инде иркәләп үстерделәр дип әйтсәм дә була инде. Зур апам менә Гөлнур апа үзенең гаиләсе белән инде монда Казанда торалар. Инде уртанча апам, кичкенә апа дип йөрим мин ага, Фирзәния анысы инде Карлавында тора. Менә без инде һәрвакыт ирешәбез, чөнки туганнар алар һәрвакытта кирәк. Менә шуңа күрә инде соңгы вакытларда әле менә туганнарның белән бергәләп дигән яңа җырны үзебезнең репертуарга алдык. Шушы җырга менә барсы да чагылдырган дип әйтергә инде. Менә туганнар турында мәгънә салынган. Шуңа күрә дә менә бу җырны инде бик теләп, Динә белән бергәләп җырлыйбыз. Алсутаңнар сызылып атқан шақта Парсандуға жырын тыңладым Яратам деп пышылдады йөрәк Шул мезгілде күңілем сырланды Мине ялгыз қалдырып кетсең дә сен бәгіркәй Аңла бәрім ізлеп сөйәрмен Сен бит минем соңғы терәгім Мине ялгыз қалдырып кетсең дә сен бәгіркәй Аңла бәрім ізлеп сөйәрмен Сен бит минем соңғы терәгім Зиппамойын зәңгәр күзләреңне Сағынып хәзер искә төшерәм Карашыңны офыкларга төбәп Сөю газапларын кичерәм Мине ялгыз калдырып китсәң дә син бәгъркәй Аңла бәрем эзләп сөйәрмен Син бит минем соңгы терәгем Мине ялгыз калдырып китсәң дә син бәгъркәй Аңла бәрем эзләп сөйәрмен Син бит минем соңгы терәгем Минем сагышымны биреп айга Офыкларга кереп югалды Аyrışı bigрәк авыр икән Йөрәгемә гүя кан салды Мине ялгыз калдырып китсәң дә син бәгъркәй Аңла бәрем аңла сөйәрмен Син бит минем соңгы терәгем Мине ялгыз калдырып китсәң дә син бәгъркәй Аңла бәрем эзләп сөйәрмен Син бит минем соңгы терәгем Син бит минем соңгы терәгем Син бит минем соңгы терәгем Авыл өстен тынлык каплагач, карт кырлар ятып йоклагач, йөрүчеләр беткәч күз атып, егет килде кызын озатып. Я Динә, Ринат Гайнетдинов киенә үзем язган җыр Чибәр егет.
Uçradın da minin yolumda. Hey hey yigit, şiber yigit, ötme yanımdan gelip. Sin ağına aşık buldum, yanamın işten köyüp. Sin ağına aşık buldum, yanamın işten köyüp. Sonunda zifa buyum, senin sırlı nazlı qaraşın. Ağıl içi suyunu, bul şemine mirke janaşın. Ağıl içi suyunu, bul şemine mirke janaşın. Hey hey yigit, şiber yigit, ötme yanımdan gelip. Sin ağına aşık buldum, yanamın işten köyüp. Sin ağına aşık buldum, yanamın işten köyüp. Hey hey yigit, şiber yigit, ötme yanımdan gelip. Sin ağına aşık buldum, yanamın işten köyüp. Sin ağına aşık buldum, yanamın işten köyüp. Yaşayın seni suyup, yanamın işten köyüp. Мына мен өзімнің сыңғы қандарым бойынша енді журналист. Міне язмыш елдерінде мына меңа сәхнеге мініп, міне жыршы болуға да язды. Мен енді өзім жыршы болып кетуіме, міне ең бірінші әтиенейме, Аллах Тәләге рәхмәтлі, һәм шулай ук тормыш иптәшем Динәгә, һәм міне спонсорларыма, һәм сыңғысы халқыма рәхмәтлі. Чөнки менә мин Татарстанда үзенчәлекле буларак, менә без Динә белән инде беренче булып менә аудио тасмалар аркылы танылган бердән-бер җырчылар дип әйтергә. Менә шушы тасманы чыгармаган булсак, мөгаен без менә халык арасына кирип китмәгән булырык. Менә шушы аудио тасмалар чыкканнан соң халык үзеннән-үзенә менә инде безнең сәнгатькә сорау туды дип әйтергә. Һәм без инде сәхнәгә менәргә мәҗбүр булдык. Менә шуңа күрә дә мин инде җырчыларны профессионалларга һәм үзешчәннәргә аермас идем. Монда халык иң күп имтихан алуы, иң төп имтиханчы халык. Менә халык үзе ничек әйтә, үзешчән диме, профессионал диме, менә шуңа кайтып калыр мен. Төп халык. Әгәр дә туганнар булмаса, канатсыз кошлар булыр идең. Канатсыз кошлар бер кайчан да офыкларны инни алмыйлар. Тормышта да туганнарсыз тормыш еген тарту бик тә кыен. Туганнарга килгәндә, Аллага шөкер, Ходай бирде безгә. Гаиләбездә Рафаэль белән икебез дә тепшек балаларыбыз. Мин үзем тепшек кыз, 2 абыем бар. Абыйларым Чаллы шәһәрендә үз гаиләләре белән яшиләр. Бүгенгесе көндә кичкенә абыем авылга кайтып төпләнде. Аның тәрбиясендә хәзер карт әнием.
jite bitu bizden kite bitu Şer bulmasın ömür ütünü Dünya jite bitu bizden kite bitu Şer bulmasın ömür ütünü Kırganlarda tuğanlarga Vurun birerler bitürdere Kırmış dinlere Kırmış dinlere Tuğanlarım bilen birgeler Kırmış dinlere Günlere Duvanların bilen birgeler Gül yaşasa gider Din getirer indir Kardeşlerini yaşap yürügeler Aylar yıllar öter Ne sevgeni gider Tuğanların bilen birgeler Aylar yıllar öter Ne sevgeni gider Tuğanların bilen birgeler Tuğanların bilen birgeler Tuğanların bilen birgeler Uyuda dağlar, işitile damlar Sanlı başının nazlı jırlar Şu vakıtta dağlar, sıyırmışık yarlar Bizini sınladı Suyunda güzel sifat alan Senin bilen bina sırrına şalan Yürüyüşünü belki ümitidir Kıralardır ama bizini güdür Dallar jırın tınlar Derin şikoçınlar Evgi hislerimiz kabandı Elle şuma damlar Duan sayın dallar Karımızın güne sağlandı Suyunda güzel sifat alan Senin bilen bina sırrına şalan
Kütüp dura dağlar, gitsin güne yağlar. Bağrımızı bir qamat bürergen. Kütüp duruavı, lekin bu iksavı. Çünkü bizi bir qamat bürergen. Suyunda üser, sifat Allah. Senin bilen bina, sırrına şala. Görüşünü belki ümidiydi. Kıralardı aman bizini güdü. Bizini güdü. Bizini güdü. Ең бірінші ширатта енді міне өзіңнің тамашашыма, халқыма бек зор рахмет айтырайым. Міне енді біз татарлар яшеген Россияның түрлі төбәкләрендә булабыз. Қаяғына барсақ та міне танып, біліп, ихтирам етіп, шәй ішәргә шақырып дейсіңме, шәшәкләргә күннәр дейсіңме, бірге фотокарточкаларға төшеп, автографлар алсыннар дейсіңме. Міне һәр вакытта да халкыбызның, милләтебезнең менә җылылыгын тоябыз. Менә мин шуңа күрә дә бик катагырланам инде үземнең татар булып туганыма. Һәм менә мине дә җырчы да иткән менә ул халкым. Шуңа күрә инде мин ихлас күңелдән үземнең тамашачыма, халкыма бик күп рәхмәтле әйтергә. Һәм менә шушы халкым булганга миңа ул илһам бирә. Һәм мин инде яңадан-яңа матур җырлар җырлап, аларны шатландырырга тырышам. Менә шушы халкым белән, шушы җырларым белән мин яшим. Алар миңа инде яшәргә көч, өмет, дәрт бирәләр. Шуңа күрә инде мин түбәнчелек белән тагын бер кат үземнең тамашачыма баш иям. Бик зур рәхмәт сезгә. Бүген без җыр дөньясында уйламаган чактаңына ниндидер күтәрелешләргә менгәнбез икән. Без бөтен барлыгыбыз белән тамашачыга рәхмәтлебез. Алар безне җырлы итте. Алар безгә моң бирде. Әгәр дә сез дуслар кабул итмәсәгез, юк. Бүгенгесе көндә бездә сәхнә язмышы, сәхнә шатлыгы булмаган булыр иде. Һәр чыгышыбыз, һәр алкышыгыз белән сез безгә дәрт истисез. Рәхмәт сезгә, кадерле тамашачылар. Сез барында яшәү рәхәт булыр. Сез барында тормыш авырлыклары да әйткәнемчә. Сез барында язмыш кыенлыклары да куркытмас. Җырыбыз аша да, гомерләребез аша да бергә яшик. Belki bize türdip yaramını bileşinde bağlanında üzüme şitel geçir delgeçlerde müldüreme benim de bir yüz yaşa bileşinde bağlanında üzüme şitel geçir delgeçlerde müldüreme ulu baba yüz yaşa. Rencimesine teymina Udurtkandan
Үзің болып қаршыларлар Айтпан шақта балаңыны Миләшніңде балаңында Үзіме шетергешім Белгешлердей мүлдіреме Минем де бит үз яшым Миләшніңде балаңында Үзіме şetergeşim Belgeçlerdey müldüreme Minemde bit Belgeçlerde eytirsinler Minim aşı yazmışlar Uturttum min balanlarını Basılır dip sağışlar Mileşinde balanında Üzdüme şetergeşim Delgeçlerdey müldüreme Minemde bit yüz yaşım Mileşinde balanında Üzdüme şetergeşim Delgeçlerdey müldüreme Bulup dama üz yaşım Mileşlerim balanlarım Күзімде еш, йөрәгем дәрні. Син хәбәрдар түгел сагышка. Үзем генә бары гаеплемен, кирәк түгел сылтау язмышка. Күңел көтә, нидер өмет итә. Йөрәк таләп итә сөюне. Сүзләремне салма ягызка. Аңла бары, аңла син мине. Яратма да, иркәләмә хәтта. Шик син бары минем юлыма, күзләремә генә карасаң да, мин бәхетле гомерем буена. Шик син иркәм тагын юлларыма, очрашыйк без язмыш ярында. Сиңа гына булган саф сөюем минем, яңгырар минем шушы җырымда. Terezeye perde kırmadı Bir dal nuruna uğralım Kirpigine düşmüş pargan kamışı Alayım şunan kızın aralı Terezemde aşık baldır
düşürsen de şul söz bilenirsen şenine ferişten bulup kına giler sıklanırman bakış tenine terezeni aşık kaldırır nazlı diller bulabilser mi yorganını aşı bir kere Terezenle şiklenmiş engine aşık kaldır elinde suyu bulup sarkıp sarılırman bəxti bulup kalayım önünde terezenle aşık kaldır nazlı jiller bulabilser mi yorganını aşı bir keler mi ipek tulumana süter mi terezenli aşık kaldırır nazlı jiller bulabilser mi yorganını aşı bir keler mi ipek tulumana süter mi terezenli aşık kaldırır terezenli aşık kaldırır terezenli aşık kaldırır Dağlar bilen dağlar şıraşalmay. Kişi bilen kişi şıraşa. Bir-birimizni ko'rib şıraşmasak, şıraşırız ali jir aşa. Şıraşırız ali jir aşa. Bugun sizga o'zlarining jirli minglarin bo'lak etdilar. Bizning sinteatrda o'ynavchi yigitimiz ko'pgina jirlar avtori Saydash Hasanjanov. Bayan partisini olib bordilar bizning kompozitorimiz Rinat Gayniddinov. Bayanda Ilgiz Nasibullin. Gitarada Rustam Jamaliyev. Ansamblimizning solistkusi Guliya Sibatullina. Konsert programmasini olib bordi Farid Bashirov. Sizga o'zlarining jirlarini bo'lak etdilar bizning egizak qizlarimiz Elnar ham Dinara Latifovalar. Sizga baritik sizgagina deb o'zining gullar ashazlagan tomoshasini jirli salomini olib keldi Rafail Latifov. Ham Türkümüzün sanat yetakçısı, uyuşturucumuz, jırşı kızımız Dina Latifova.